Исмагызны әйтегез, эшкә тотынабыз. Кемгә ярдәм кирәк, мине чакырыгыз. Онны иләп кенә салабыз, иләмичә онны салмыйбыз. Аллага тапшырдык, кызлар. Әйдәгез, калкамагыз, әкрен генә тыныч кына эшләгез. Мындара китереп куегыз. Менә күрәсезме хәзер? Әйдә, кошыгызны кашымдар. Менә алай капкач. Алай капкач. Менә бу резинкасын алып куйсагыз да була. Ләкин алмасагыз да була. Менә. Менә күрәсезме? Безнең күпме чыкты. Юсаң, теге әйләнә чүпрәк, әйләнешәтеп әйләнә. Менә хәзер тотып карагыз кына тактасы, анда бер нәрсә калмады. Шип-шиста ул. Шып-шыма ул. Менә һәм өйгә кайткачтында әти-әниләрегезне өйрәтерсез.